Исәмесез душанбе 20 май яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Лютсянат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Иранның Казандагы консуллыгы янындагы мемориалга чәчәкләр китерәләр. Татарстанлылар Иран халкының кайгысын уртаклаша. İlinin reisi kitu, ilinin padşası kitu, o zor kaygı her bir halı geçen. Bütün dünyanı titrəndергән фаҗига Татарстанда нинди кайтаваз булып яңгырый? Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. Bütün dünya Müslümanların birleştirişi izgi urun. Ул безнең күңелләребезгә хуш килә. Чөнки ул безнең ата-бабаларыбыздан, безнең тарихыбыздан килгән гамәл. Bu yıl anda birinci tapqır tövbə mərasimi buldu, həm hacığa yollamada oynattılar. İzgi Bulgar jiyininin bu yılғы özünçəlikləri turunda İldar Safiyolyan. Мәктәпкә коралланган кеше кергән. Укучылар паникасыз тиз арада мәктәптән чыгып киттеләр. Бүген Татарстанның барлык мәктәпләрендә зур өйрәнүләр узды. Рүзәл Шарипов репортажы. Бүген бөтен дөнья яңалыкларында төп хәбәр Иран Ислам Республикасы президенты Ибрахим Раисиның авиахәлакәттә үлеме. Аның белән вертолетта шулай ук башка җитәкчеләр була. Бүген Иранның Казандагы консуллыгы янында истәлек мемориалы ачылды. Татарстанлылар монда килеп Иран халкының кайгысын уртаклаша, шулай ук республика җитәкчелеге Тәһранга кайгы уртаклашып телеграмма юллады. Татарстан белән әлеге Ислам Республикасының хәзер яңа дәрәҗәгә чыккан хезмәттәшлектән тыш тарихыбыз да бәйли. Бөек Идел Сөйдә юлы шуларның берсе. Ирандагы фаҗига Татарстанда нинди кайтаваз булып яңгырый? Инзилә Хөсәйнова репортажы. Иранның Казандагы генераль консуллыгы Спартак урамында урнашкан. Бүген аның янында иртәдән үк әлем төшерелгән флаг янында истәлек мемориалы барлыкка килә. Халак булган дәүләт җитәкчеләренең фотолары куелган, алар кара тасма белән уратып алынган. Владимир Путин Иран Ислам Республикасы җитәкчесе Али Хаминей исеменә кайгы уртаклашып телеграмма юллаган. Сәйид Ибрахим Раиси күренекле сәясәтче иде. Ул бөтен гомерен ватанына хезмәт итүгә багышлады. Аны хөрмәт иттеләр, чит илдә дә абруйлы кеше булды диелә президент телеграммасында. Казандагы мемориал янына халык көн үзәгеннән башлады. Иранның башкаладагы генераль консулы Дауд Мирзахани үзе дә чәчәк салды. Ибрахим Раиси Татарстан белән ике арада хезмәттәшлекне ныгытуга зур игътибар бирде. Шәхсән үзе Казанны килеп күрде. Миңа гел киңәшләре белән ярдәм итеп торды. Республика рәисе Иранга баргач та аны шундый җылы каршы алды. Без аны онытмабыз. Рөстәм Миңнеханов телеграммасында мондый юллар бар. Татарстан халкы әлеге яңалыкны тетрәнеп кабул итте. Ул Иран җәмгыяте һәм аларның дөньядагы барлык дуслары өчен зур югалту. Мин Раиси әфәндене шәхсән белә идем. Ул Россия белән Иран арасындагы дустана мөнәсәбәтләрне ныгытуга, Татарстан белән хезмәттәшлеккә зур игътибар бирде диелә кайгынамәдә. Республика рәисе Ибрахим Раиси белән соңгы тапкыр февраль аенда Иранга эш сәфәре белән баргач очрашкан иде. Ибрахим Раисине Рөстәм Миңнеханов ул вакытта Казанга чакырды. Ул көз көне БРИКС саммитына килергә җыенган. Бу елның гыйнварында Иран Республикасы рәсми рәвештә БРИКС әгъзасы булды. Кичәге фаҗигада Иранның тышкы эшләр министры Әмир Абдуллаһиянның гомере өзелде. Бүген аның вазифасын башкаручы итеп Али Багири билгеләнгән. Ул узган атнада гына Казан форумына килгән иде. Пәнҗешәмбе көнне Рөстәм Миңнеханов белән аерым аралаштылар. Бүген истәлек мемориалына республиканың төрле дәүләт оешмаларыннан киләләр. Премьер-министр урынбасары Олег Коробченко, дәүләт советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов, Татарстан рәисе ярдәмчесе Гази Нурбакиров, инвестицияләр үсеше агентлыгы җитәкчесе Толия Миңнуллина, депутатлар кайгы уртаклашырга җыела. Барысы да ил башлыгын тәҗрибәле, акыллы, алдан уйлап эш итүче буларак искә ала. Новость появилась о том, что Вертолет белән фаҗигада андагы бөтен кеше дә һәлак булды дигән яңалыкны ишеткәч тетрәндек. Бу Иран өчен генә түгел, Россия өчен дә зур югалту. Ул Рөстәм Миңнехановның дусты иде. Һәр вакыт ике арада ышанычлы элемтә булдырырга тырышты. Хәзер Казанда Ираннан 2000 ярым студент белем ала. Бүген алар генераль консуллык янына килде. Сильный, хороший человек. Безнең президент бик яхшы кеше иде. Аны барысы да хөрмәт иттем. Шуңа күрә һәр җирдә безне җылы каршы алдылар. Все, что вчера произошло в Иране, Кичә килеп чыккан хәл шундый көтелмәгән булды. Ул башлаган эшләр дәвам итәр, ул куйган максатларга ирешеп булыр дип өметләнәм. Без студентлар үз илебезгә һәр вакыт ярдәм сорап мөрәҗәгать итә ала идек. Ибрахим Раисинең чын мәгънәсендә күренекле кеше булуы турында аны белүчеләр сөйли. Бүген Казанда узучы халыкара китапханәчеләр конгрессында искә алып 1 минут тынлык игълан иттеләр. Инзилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы.
Бүген Рөстәм Миннехановка Түркменстанның халык мәслихаты рәисе Урбангулы Бердимөхәммәдов шалтыраткан. Ул Казан форум җыенына югары бәя биреп Түркменстан делегациясын җылы кабул иткәннәре өчен Татарстан җитәкчелегенә рәхмәтен белдерде. Әлеге форумда катнашкан дәүләт һәм эшлекле даирә вәкилләре, дин әһелләре саны Татарстан белән кызыксынуны күрсәтә. Сез Россия белән ислам дөньясы арасында күпер булып торасыз. Әлеге визит Түркменстан һәм Татарстан хезмәттәшлеге тарихында мөһим вакыйга ди Урбангулы Бердимөхәммәдов. Рөстәм Миннеханов Түркменстан җитәкчелегенә зур делегация белән килеп, Хәләл экспо күргәзмәсендә стенд оештырганнар өчен рәхмәт әйткән. Казан форумы делегатлары якшәмбе көне Изге Болгар җыенында катнашты. Болгар 922 елда борынгы бабаларыбыз яңа тарихи үсеш юлын сайлаган, ислам дөньясы алгарышына йогынты ясаган урын. Ислам динен рәсми кабул итү татар халкының язмышын билгеләгән вакыйга. Ел сайын майның шушы көннәрендә очрашып мөселманнар бергә дуга кыла. Быел җәмәгать намазында 20 меңнән артык кеше катнашты. Тантана Идел буй Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1102 еллыгына багышлана. Илдар Сафиуллин репортажы. Борынгы Болгар җирендә халкыбызның шал тарихын чагылдыручы милли көйләр яңгырый, салават әйтәләр, мөнәҗәтләр башкаралар. Җан да тарта, кан да тарта ди монда килүчеләр. Ул тарихи чорларны искә алып, күңелдән ниндидер менә безнекеләр өчен горурлык, безнең элеккеге әби бабайларның бөтенесенең дә менә шунда ниндидер өлешләре кирип калган. Дуслар белән килгән идек без 15нче елда бергәләшеп. Бу ел менә Алла Тәгалә китереп чыгарды инде шулай юлларыбызны монда килергә. Ислам динен рәсми кабул итүгә багышланган җыенның ачылыш тантанасы елдагыча истәлек билгесе янында уза. Сәхнәгә рәис Рөстәм Миннеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм Россиянең дин әһелләрен чакыралар. Татарстан рәисе бәйрәмнең әһәмиятен билгеләп үтте. 1102 ел элек безнең ата-бабаларыбыз белән монда хөкүмәт дәрәҗәсендә кабул ителгән. Ул яши безнең белән бергә. Без киләчәк буыннарга үрнәк күрсәтеп, үзебезнең динебезне, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калырга тиеш. Кунакларны Минтимер Шәймиев сәламлый. Борынгы Болгар аның тәкъдиме белән торгызылды. Бу җыен безнең уртак фикердә булуыбызны исбатлый ди ул. Бу зур казаныш дип әйтер идем мин. Зур казаныш. Үзебезнең халкыбызга ва мөселманнарга караш үзгәрүе ул бер генә көндә эшләнә торган эш түгел. Менә шулай матур иттереп, ел саен инде тирәнәйтеп, үзебезне аңлашу бер үзара ул зур җиңүгә китерә. Килгән кунаклар әйтүенчә, Татарстан Россия белән ислам илләре арасында багланышларны ныгытучы төбәк. Бу көннәрдә узган Казан форумы моның ачык мисалы. Безнең илебезнең арасында, ислам дөньясы арасында һәм башка илләр белән дә дуслыгыбызның артуына зур өлеш Татарстан кертеп тора, алхамдулилlah. Бу буш кына бер эш түгел. Һәр вакыт килгәндә җамигъ мәчет нигезенә кирип намазыбызны башкарабыз. Аның манарасы, аның хиләле айы, аның янында торган Рус православ чиркәвен күрәбез. Һәм безнең ватаныбызның ул бары тик менә шушы ике багана, иң көчле багана дус туган бердәм булса, ватаныбыз саклана диеп, иманыбыз камил шуңа ышанабыз. Изге Болгар җыенының рәсми ачылыш тантанасыннан соң җәмәгать намазы укыла. Мөселманнар 13нче гасырда төзелгән җәмигъ мәчет нигезенә җыелды. Җитәкчеләр дә, кунаклар да һәммәсе бердәм булып сәҗдәгә китә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Изге Болгар җыенының быелгы яңалыгы ул тәүбә мәрасиме. Элек анда имамнар гына катнашса, быел бөтен халык монда җыелган. Тәүбә итү ул элек кылган гынах һәм хаталарны башка ясамаска дип катгый карар кылу дигәнне аңлата. Пәйгамбәр алейһиссалам 2нче хадисендә үзе дә көненә 70-100 мәртәбә тәүбә истигъфар кылайды. Үкенә иде. Пәйгамбәр булып та үкенә иде.
Изге Болгар җыенына Россиянең 80 төбәге һәм 86 чит илдән кунаклар килгән. Ул ерак көнчыгыштан алып Калининградка хәтле 1000-нән артык безнең татар дин әһеле, ул безнең бөтен Россия татар дин әһелләре җыенында катнашучылар да менә бу 2 көн дәвамында. Чит илдән килгән кунаклар үзләре дә милли киемнән, алар бигрәк тә тарих белән кызыксына. Для нас, конечно, это очень интересно. Искиткеч урыннар монда. Россиядә ислам дине кайда һәм кайчан тарала башлаган җирләрне килеп күрү үзен итра бит. Бу Ризатин Фәхретдиннең юлда йөри торган сандыгы, монда ул үзенең кул язма китапларын салып йөрткән. Әлеге сандык сакланган. Быел Изге Болгар җыенында танылган мәгърифәтче Ризатин Фәхретдингә багышланган күргәзмә эшләде. Монда аның 70-тән артык шәхси әйберләре урын алган. Ризатин Фәхретдин без күбрәк тәрбияче буларак халыкка җиткерәбез, балаларга шулай җиткерәбез. Өлкән буынга, ата-аналарга шулай җиткерергә тырышабыз. Чөнки Риза Фәхретдин әйткән гаилә кечкенә бер дәүләттер дигән. Гаилә кыйммәтләрен арттыру өчен Изге Болгар җыенына яңалык керттеләр. Гаиләләр арасында хаҗга юлламалар уйнатыла. Аны гаилә елы уңайыннан оештырганнар. Бәхетле 3 парны лотерея алымы белән ачыкладылар. Борхановлар, Бабилар һәм Шайдуллиннар Мәккәгә юл тотачак. Бу Аллаһтан бүләк инде безгә. Бөтенесенә дә рәхмәт әйтәсебез килә. Язган булса, атабыз идек. Бик шатланабыз, Аллага шөкер. Изге Болгар җирендә халыкара дәрәҗәдәге көрәш турниры үткәрү күркәм гадәткә әверелде. Быел анда 17 илдән 100дән артык спортчы бил алышты. Финалны Рөстәм Миннеханов карады. Татарстан баһадиры 3 тапкыр Россия чемпионы Зәй егете Радик Салахов батыр калды. Рөстәм Миннеханов аңа Лада Грант ачкычын тапшырды. Изге Болгар җирендә үткәнгә без бик шат, монда чакырганнар өчен, мондай олы международный турнирга көрәшү үзе бер шатлык. Соперникны күптән беләм. Изге Болгар җыены кичкә кадәр дәвам итте. Кемдер дини җырлар тыңлый, кемдер борынгы урыннар белән таныша. Быел монда 20 меңнән артык кеше җыелган. Болгардан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстаннан шимбә көне җибәрелгән гуманитар ярдәм Омск өлкәсенә барып җитте. Аны су басудан зыян күргән халыкка өләшәләр. Бар кирәк-ярак Рөстәм Миннеханов кушуы буенча тупланган. Машинага 18 тонна әйбер, эчә торган су, азык-төлек, көнкүреш әйберләре, җылыткычлар төялгән. 8 майга каршы төндә Омскның Ишем-Томак районындагы Әшүвән авылында дамба җимерелгән иде. Йортлар түбәләренә кадәр су астында кала. Авыл халкын башка җиргә күчергәннәр. 200 кеше Тары шәһәрендә оештырылган вакытлыча пунктта яши. Хәзер көндәлек кирәк-ярак узатылса, соңрак зыян күләмен санагач төзелеш материаллары китереләчәк. 3 сестры. Üçüğümüz менә бу комнаталарда яшибез. Ярый. Üçüğümüz бергә танули по крышу. Сездә берәм шулай ул кайсы авыл? Ашиваны. Ишемский районда. Да. Безнең самый не авыл. Иң зыян күргән. Да, иң ондай авыл икән. Су басудан зыян күрүчеләргә ярдәм җыю өчен Бөтен дөнья татар конгрессы махсус счет ачкан иде. Акча күчерергә теләүчеләр өчен реквизитлар экранда күрсәтелгән. Уңайлырак булсын өчен шәхси затларга махсус QR-код та бар. Бүген хөкүмәт йортында Рөстәм Миннеханов тарихи җирлекләрдә төзелеш мәсьәләләре буенча комиссия утырышын үткәрде. Биредә Алабуга, Чистайдагы проектларны карадылар. Алабуга концепциясының нигезендә бизнес һәм мәдәниятне берләштерү идеясе тора. Инженер мәктәбе һәм сәүдә гастрономия кварталы Чистайның тарихи үзәгенә яңа сулыш өрер дигән фикер яңгырый. Рөстәм Миннеханов проектлар белән танышыр өчен Алабуга белән Чистайга барырга җыена. Киңәшмәдә шулай ук Зөя утрау шәһәрендә торак йорт һәм елга музее төзелеше буенча фикер алыш. Татарстан рәисе аны Зөя елгасының яр буенда урнаштырырга тәкъдим итә. Шулай комиссия Казанда күп функцияле үзәк, кунакхана, офис төзү проектларын хуплады. Фермерларга эшләү өчен дәүләт ярдәме каралган, әмма күпләр аның турында белми, я белсә дә кулланмый. Эш уңышлы барсын өчен финансларсыз булмый ди дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Бүген ул авыл халкының тормыш дәрәҗәсен күтәрүгә багышланган киңәшмәләрне башлап җибәрде. Беренчесе Опас районында уза. Лилия Зайнуллинаның теплицасы шау-чәчәктә, оларның нинди генә сортлары юк. Шулай ук кыяр, помидор, кәбестә, борыч, баклажан, суган үстерә. Эшмәкәр ул 6 гектар җире бар. Бу эшкә 2001 елда керешә. Башта үзләре өчен генә кыяр, помидор үстереп караганнар, сорау булгач арттыралар. Хәзер Казан, Димитровград, Ульяновск, Ижевск шәһәрләренә сата. Төмән белән килешү төзелгән. Кредитлар бик күп алабыз без. Оборотный средства, менә орлыклар алыр өчен, ашламалар алыр өчен кредитлар алабыз. Аларын
тоже без проблем алабыз. Богородскийда әйе без менә 4 ел элек ул Богородский теплицасын шулай кредитка алган идек. Лилия 71 кешегә эш урыны булдырган. Олар ел әйләнәсе хезмәт куя. Гөлфизә Гусейнова монда 10 ел элек урнаша. Хезмәт хакы 60 меңгә җитә диләр. Зарплата безнең своевременно алабыз. Зарплаталар без әйбәт. Апас районында 500-дән артык эшмәкәр исәпләнә. Бүген аларның эшчәнлеге белән танышырга Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров килделәр. Районда 1304 кеше үз мәшгуль булып теркәлгән. Илсия Сибгатуллина дәүләт ярдәменнән файдалана. Декабрьдә социаль килешү төзегән һәм 350 мең сум акча алган. Тортлар, тәм-томнар пешерә. Аларга алдым техника, холодильниклар, миксерлар, бөтен нәрсә кирәк менә миңа пешерер өчен. Шулай берләрне алдым мин. Авыл халкын эшле итү турында бүген утырышта сөйләштеләр. Якын тирә 9 районнан авыл җирлеге җитәкчеләре чакырылган. Эшлем дигән кешегә дәүләттән ярдәм бар ди министр. Шәхси ярдәмчел хуҗалыкларга республика бюджетыннан ярты миллиард сум акча бүленә. Шуңа да карамастан узган ел мөгезле эре терлек 13 меңгә кимегән. Узган елның сөт бәясе практически 10 сумга кимеде. Бүген ул, конечно же, артты бүген көнгә, но бәясе артып, барып кайсы бер кешеләр хайван башын киметтеләр. Тагын бер сәбәп кадрлар кытлыгы. Авыл картая, узган ел 38 КФХ ачылган, 148 ябылган. Бюджетные места на бюджетные места. По 5 человек агрономга, по 5 человек анда инженерга, врачка. Шундый урыннар әзерләргә кирәк. И 5 ел укыган акчаны кайтып ул районда моны эшләр түләргә тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт ярдәменнән республика халкы тиешенчә файдаланмый ди. Алар турында икътисад, авыл хуҗалыгы, җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгы сайтларыннан белергә мөмкин. Барысының да халык өчен булуын искәртә. Бөтенесе тигез бер булып эшләмиләр, аларны тәнкыйтьләдек бүген. Аларга җиткердек. Халык канәгать түгел, менә бу мөмкинлекләр белән файдалана алмыйсыз дип. Без дагында менә авыл хуҗалыгы министры белән, экономика министрлыгы белән, башкалар белән, район җитәкчеләре белән сөйләшеп, бу әйбергә игътибарны арттырырга дип сөйләшеп килдек. Авыл хуҗалыгы эшчәнлегенә багышланган мондый киңәшмәнең чираттагысы Балтачта узачак. Халыкка дәүләт ярдәме турында тәгаенләбрәк аңлатырга җыйналар. Чөнки субсидия һәм грант алуда бөтенләй катнашмаган районнар бар. Апастан Шулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Бердәм Россия партиясынан Дәүләт Советы депутаты булырга тәкъдим ителүчеләр өчен алдан тавыш бирү башланды. Беренчеләрдән булып сайлауда республика парламенты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша һәм Татарстан халкына мөрәҗәгать итеп актив булырга чакыра. Тавыш бирү өчен Бердәм Россия сайтына кирергә кирәк. Ул электрон рәвештә 26 майга кадәр бара. Бүген Казанның авиа төзелеш һәм Яңа Савин районы хакимияте башлыгы итеп Ринат Шәмсетдиновны билгеләделәр. Моңа кадәр ул шәһәрнең торак сәясәте идарәсе башлыгы булып эшләгән иде. Казанның бу ике районында 350 мең кеше яши. Районнарны 3 ел җитәкләгән Фәнис Нурмөхәммәтов Казэнерго җәмгыяте генераль директоры итеп билгеләнде. Бүген бөтен Россия мәктәпләрендә террорчылыкка каршы өйрәнүләр узды. Татарстанда гадәттән тыш хәлдә үзеңне тоту кагыйдәләрен 3500 мәктәптә кабатладылар. Барысы өчен дә бер сценарий сайлап алына. Ул шикле кешенең территорияга үтеп керү һәм шикле әйбер калдыру белән бәйле. Бүгенге өйрәнүләрдә безнең республикада 684 мең укучы белән укытучы һәм сак хезмәткәрләре катнашты. Теманы Рүзәл Шәрипов дәвам итәр. Казандагы 186 лицейның беренче сак посты. Мәктәпкә бер егет кермәкче. Өйрәнүләрнең сценарии буенча янәсе ул монда укучы баланың абыйсы. Кара киемнән йөзен битлек белән каплаган. Каравылчы кертми. Ул иминлек төймәсенә басам, егет исә постны урап узмакчы. Ул кыймадагы ишекне ватып территориягә керәм. Үзен сәер тута, як-ягына карана, ашыга. Ишекләрне тартып карый, әмма алар бикле була. Учебная тревога. Здание обнаружено взрывное устройство. Мәктәп директоры бу вакытта микрофон аша мәктәпкә куркыныч янавы турында хәбәр итә. Укучылар сыйныфларында бикләнә, ишекләрне өстәлләр белән терәтеп куялар. ОМОН Росгвардия хезмәткәрләре 2 минутта килеп җитәм. Алар җинаятьчене кулга ала.
Әлеге эвакуациялар безнең укучылар өчен инде елга 2 тапкыр үткәрелә, яз һәм көз айларында. Шуңа күрә безнең укучылар да, укытучылар да әлбәттә әлеге эвакуацияга әзер булдылар. 187 камера безнең шулай ук кнопка тревожной сигнализация вакытында шалтырап укучылар паникасыз әлеге укуны яхшы гына башкардылар. Өйрәнүләрнең икенче өлеше буенча җинаятьченең мәктәп ишегенә букча элеп калдыруы ачыклана. Бу урынны кызыл тасма белән урап алалар. Кинологлар килеп җитә. Эт букчада шортлаткыч барлыгын хәбәр итә, саперларны чакыралар, мәктәптән балаларны чыгара башлыйлар. 2 минутта 40 секундтан соң бинада беркем дә калмый. 1200 укучыны мәктәптән 300 метр ераклыкка алып чыгарга тиешләр. Иң соңыннан гадәттән тыш хәл урынына тикшерү комитеты белгечләре килде. Алар җинаятьченең бармак эзләрен алды. Хәзер мәктәпкә бернинди дә куркыныч янамый, шуңа күрә урамда торган укучыларны әкренләп мәктәпкә кертә башладылар. Целью взаимодействия всех служб. Безнең төп максат барлык махсус хезмәтләрнең укучыларның гадәттән тыш хәлгә әзерлеген тикшерү. Мәктәпләрнең иминлек таләпләре буенча җиһазландыруына игътибар иттек. Керү, чыгу юллары, хәвеф төймәләре, янгын сигнализациясе ничек эшли? Выходов, как работает система контроля управления доступа. Мондый өйрәнүләр Россиянең барлык мәктәпләрендә узды. Татарстанда 3400 мәгариф учреждениесен тикшерделәр. Рүзәл Шарипов, Лейсән Сәитова, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда мәктәп укучылар арасында узучы тег-регби буенча республика ярышлары тәмамланды. Командалар Россия турнирына бару өчен көч сынаша. 14 районнан 32 команда җыелган. Бу 2000 бала дигән сүз. Хәзер аларның үз кумирлары бар. Республиканың Стрела Окбарс командасы 3 атналык Россия суперкубогын яулады. Яшел келәмдә яршаллы һәм алабуга командалары ярыша. Кулларында туп табар, билләрендә тосмалар. Бу тег-регби дип атала. Бер команда яшел төсне, икенчесе кызылны сайлаган. Уен барышында тосманы көндәшеңнән тартып алырга кирәк. Шул очракта туп каршы командага күчә. Данир Гайнединовка 9 яшь, ул яршаллыдан. Тег-регби белән елдан артык шөгыльләнә. 3 ай буе һәр иртә йөгергән, күнегүләр ясаган. Ярышанда катнашып, физкультураны тагын котырак ярата башладым. Дусларым күбәйде. Командада 5 кеше көч сынаша. Ярты ел уйным монда минем бар дусларым. Әлеге спорт түрі 19 гасырда Англиядә барлыкка килә. Хәзер ул бездә дә киң тарала. Баламның шушы уен түрі белән шөгыльләнә башлагач, характер үзгәрде, нык булды. Аннары менә үзен-үзе кулда тотырга өйрәнде. Яшь спортчыларның уенын карарга Стрела Акбарс регби клубы уенчылары Олег Киносян белән Таһир Гаджиев килде. Апрель ахырында алар Россия суперкубогын яулады. Это большой вклад для развития республиканского регби. Республикада регби уенын популярлаштыру өчен бу бик яхшы усул. Балалар тырышып уйнадылар. Алар безнең дәвамчыларыбыз бит. 3нче урында Алабуга һәм Әлмәт командасы, 2дә Арча, 1нче урынны Яршаллы балалары яулый. Стрела Акбарс регби клубы уенчылары балаларны медаль һәм кубоклар белән бүләкләде. Поздравляю вас, можно порадоваться. Бүген җиңү яулаган командалар Татарстан данын июнь айында бөтен Россия ярышларында яклый. Анда 20 төбәктән 50 команда көч сынашачак. Яны Бәхтиева, Булат Абделманов, Яңа гасыр каналы. Хәзер рекламадан соң Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Безнең иҗат төркеме бүгенгә сезнең белән саубуллаша. Смелее, вперед. Лада Веста. Смело вперед. Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Удобрение серии «Здравень». Идеальный выбор для подкормки растений. «Здравень». Экономично и просто. «Здравень» — это выгодно.
ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Может, сама в аптеку сходишь? А я и так все сама. Приложение Фармет установила. Лекарство забронировала. Тебе только забрать. Установи приложение. Получи промокод в подарок. Какой ты у меня самостоятельный. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. Только в мае. Премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РФТ 207 2080. Даже игрушки понимают, что важно для безопасности вашего ребенка. Ребенок в машине должен быть в автокресле. Все лето в Казанском цирке. Водно-цирковое ревю на счастье. Внедорожники премиум-класса Exit VX в Канавто с выгодой до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Новейшие системы безопасности и высочайший уровень комфорта. 7 лет гарантии. Пройдите тест-драйв в Exit-центре Канавто. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда җәйге температуралар урнашты. Әмма киләсе тәүлектә урыны белән яңгыр явачак. Хәзер тулырак. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү май аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф күпе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 2-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Балташ, Арча, Яшелүзәндә алмашынучан болытлы. Урыны белән явым-төшем. Көндез температура плюс 22-23, төнлә плюс 7-10 градус. Кама тамагы Шүпрәле һәм Апаста аязучан болытлы. Яңгыр явачак. Көндез температура 23-25, төнлә 9-12 градус жылы. Аксу Баймамадыш, Нурлатта да алмашынучан болытлы. Яңгыр явачак. Көндез температура 23-25, төнлә 10-12 градус. Яршаллы Түбән Кама Минзәләдә аязучан болытлы. Урыны белән яңгыр. Көндез 23-24, төнлә 5-10 градус жылы булачак. Әлмәт, Баулы һәм Бөгелмәдә температура көндез 23-25, төнлә 11-12 градус жылы. Монда да аязучан болытлы, урыны белән яңгыр явачак. Горки Әмәт паркы янәшәсендә Горки метро станциясе янында сезнең өчен Новый Горки торак комплексында кирпечтән төзелгән йортта махсус дизайнда эшләнгән һәм white box ремонты белән фатирлар тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүматны 2-677-677 телефоны аша шалтыратып белә аласыз. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә җәйге температуралар вәгъдә ителә. Зөядә температура көндез 23, төнлә 10 градус жылы. Аязучан болытлы булачак, яңгыр көтелми. Булгарда көндез 24 градус, төнлә 12 градус жылы. Монда алмашынучан болытлы, урыны белән яңгыр. Алабугада аязучан болытлы, вакыты белән яңгыр көтелә. Температура көндез 24, төнлә 10 градус жылы. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә.
Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 20 май көнне генә Фармленд дануханәләрендә Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Казанда да температура югары булачак. Ул көндез 24, төнлә 12 градуска кадәр җитә. Алмашынучан болытлы, бераз яңгыр көтелә. Атмосфера басымы 754 мм. Җил төньяк көнбатыштан секундына 5 метр тирәсе. Дымлылык 41%. Җирнең магнит кыры тутырыксыз. Әлегә шулар. Исән-имин булыгыз.